9 ай дәвамында Шаян ТВ каналында чыгучы Акыл Батл тапшыруында 54 укучы катнашты. Беренче этапта республикабызның төрле мәктәпләреннән килгән укучылар үзара белем көчен сынады. Бүген шуларны искә төшерербез. Сез уенны башларга әзерме? Әзер. Алайса әйдәгез башлыйбыз. Ак аюлар кайда яши? Икенче соравым шулай яңгырый. Бу сорауга беренче булып Ясмина җавап бирә. Ничә балл белән бәялисең? Мин үземнең җавабымны 9 балл белән бәялим. Ярый. Ә, Гүзәл, Мин үземнең җавабымны 10 балл белән бәялим. Сез бик югары баллар куясыз, кызлар. Уңышлар телим. Димәк, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Антарктида, Арктика, Австралия, Көньяк Америка һәм Африка. Җавап вариантлары тәкъдим ителде. Ясмина, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Әйе, тыңлыйбыз сине. Монда бер генә тот. Әйе. Минемчә, ак аюлар Антарктидада яши. Ә синеңчә? Мин Ясминаның җавабы белән килешәм. Минемчә, ак аюлар Антарктидада яши. Ә хәзер, кызлар, Википедияне ачабыз һәм анда язылган ак аюлар Арктикада яши. Габдулла Тукайның Ике кояш шигырендәге бу сүзләр нинди шәхес турында? Тыңлыйбыз ике юллыкны. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә, берсе уйный күк йөзендә, берсе уйный сәхнәдә. Бу юллар кемгә багышланганын белергә кирәк, димәк сезгә. Миңа җавап вариантлары. Гөлсем Болгарская, Нәфига Арапова, Заһидә Тинчурина, Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжская, Фатыйма Ильская, Нәгыймә Таҗдарова. Җавап вариантларын сезгә тәкъдим иттем, кызлар. Ике еллыкны искәртеп узам. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә. Берсе уйный күк йөзендә, берсе уйный сәхнәдә. Бу сүзләр кем турында икән, Дилә? Минемчә, Габдулла Тукай бу шигырьне Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжская турында язган. Ярар, җавабыңны кабул иттем. Гүзәл ничек уйлый икән? Минем уйлавымча, Габдулла Тукай бу шигырен Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжскаяга багышлаган. Күр, ничек иртә кояш чыкса җиһанга нур тула, һәр күңелләр нурланадыр чыкса Гыйззәтуллина. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә, берсе уйный күк йөзендә, берсе уйный сәхнәдә. Габдулла Тукай Ике кояш шигырендә Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжская турында язган. Ә ул безнең кем? Әйтеп бирә аласызмы? Актриса. Әйе, беренче татар актрисасы. Бик дөрес, кызлар. Сез дә үз белемегезне сынап карый аласыз. Сорауларга катнашучылар белән бергә җавап бирегез. Мин Африка дип уйлыйм. Икегезнең дә җавабы дөрес түгел. Чөнки дөрес җавап планетабызның иң дымлы континенты ул Көньяк Америка. Беренче этапка йомгак июнь аенда булды. Нәтиҗәдә 14 укучы икенче этапка узды. Алар уен дәвамында иң күп балл туплаган укучылар. Сезгә беренче баганада күренекле шәхесләр язылган булачак, ә икенче баганада аларның һөнәрләре. Ләкин алар буталган. Сезгә, димәк, күренекле шәхеснең нинди һөнәргә туры килгәнен белергә кирәк, әйтеп бирергә кирәк булачак, яме? Һәр дөрес җавабыгыз өчен сезгә бер балл куела. Ә хәзер әйдәгез, мин сезгә тәкъдим итәм безнең күренекле шәхесләребезне. Фәрит Бикчәнтәев, Салих Сәйдәшев, Резеда Вәлиева, Бакый Урманчы, Зилә Сөнгатуллина, Туфан Миңнуллин. Менә безнең шәхесләребез. Ә хәзер һөнәрләргә тукталыйк. Рәссам, скульптор, болар икесе бергә, драматург, җырчы, композитор, шагыйрә, режиссер. Җавап вариантлары арасында инде сезгә әйтеп тора торган сүзләр бар. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Гадел беренче булып җавап бирәчәк. Гадел, ничек уйлыйсың, әйдә? Кемнән башлыйбыз? Әйдәгез, Бакый Урманчы. Бакый Урманчы, синеңчә, ул? Ул рәссам, скульптор. Аның берәр төрле иҗат иткән әсәрен беләсеңме? Юк, белмим. Ярар. Аңа таба? Аннары Резеда Валиева, ул шагыйрә. Аның шигырьләрен беләсеңме? Искә төшә алмыйм. Бәлки ул шагыйрә түгелдер, композитордыр? Юк, шагыйрә. Шулай дип уйлыйсың. Ярар, дәвам итәбез. Аннары Зилә Сөнгатуллина, ул җырчы. Фәрит Бикчәнтәев, режиссер. Кайдагы режиссер ул? Әйтә аласыңмы? Галиәсгар Камал театрының баш режиссеры. Ул актер түгелмени? Актер да, режиссер да, педагог. Педагог та хәтта. Ярар. Сәлих Сәйдәшев ул композитор. Ул Һәм Туфан Миңнуллин. Һәм Туфан Миңнуллин ул драматург. Драматург. Без синең җавапларын кабул иттек. Дөресме, юкмы? Кайсысы дөрес туры килә, кайсысында ялгыштың? Аларын без Зәринәнең җавабыннан соң белербез. Мин Адель белән килешәм. Чыннан да, Фәрид Бикчәнтаев ул режиссер. Сәйдәшев ул композитор. Резеда Валиева кем? Резеда Валиева ул шагыйрә. Яхшы. Баки Урманчы ул скульптор һәм рәссам. Әйе. Кем әле анда? Зилә Сөнгатуллина. Зилә Сөнгатуллина ул безнең җырчы. Җырчы, әйе. Һәм мин Фәрит Туфан Миңнуллин. Туфан Миңнуллин ул безнең драматург. Драматург. Икенче этапта сораулар катлауланды, уенның кагыйдәләре дә үзгәреш кичерде. Гадел, синең җавабыңны көтәбез. Ә минем җавап кипарис, яфраклы агач. Гадел кипарис яфраклы агач дип саный. Син кипарисны күргәнең бармы? Юк, но мин уйлыйм, яфраксыз агач юк дип. Кабул иттем, ярар. Минемчә, туфрак җир кабыгының коры җирдәге өске катлавы дөрес фикер, чөнки туфрак чыннан да ул җирнең коры өлеше ул туфрактан тора һәм инде минемчә бу дөрес җавап. Сезнең тезисларыгызны кабул иттем. Туфрак җир кабыгының коры җирдәге өске катлавы, бу тезис дөрес. Ә менә кипарис яфраклы түгел, ә ылыслы агач. Тагын ике тезис өстибез. Үзбәк хан, Казан ханы. Өченче турыбыз безнең Фатих Кәримнең иҗатына багышланган бүген. Сезгә аның ике шигыре тәкъдим ителгән. Аның беренчесе Ватаным өчен дип атала, икенчесе Ант шигыре. Дөресрәге, бу шигырьләрдән өзекләр бирелгән һәм кайбер сүзләре төшеп калган. Сезгә төшеп калган сүзләрне әйтергә кирәк булачак. Зәринә, беренче булып син шигыреңне тәкъдим итәчәксең. Сиңа Фатих Кәримнең Ант шигыренә өзек бирелгән. Юлбасарлар тапты җиребезне. Ватан Ватан сугышына мин китәм. Менә балам, син әнкәсе аның, балабызны тотып ант итәм. Синең өчен, шушы балам өчен, нәсел өчен, туган ил өчен, мылтык тотып баскан җиременнән бер адым, адым да артка җикенмәм. Ой, җикенмәм. Җигенмәм? Җигенмәм. Юк, җигенмәм түгел, ше. Кызганыч. Ничек сүз? Өч сүзне син дөрес әйттең. Ә соңгы сүз җигенмәм ту чигенмәм. Дәвам итәбез. Киләсе шигырьне безгә Альмира тәкъдим итәчәк. Аңа Фатих Кәримнең Ватаным өчен шигыреннән өзек бирелде. Бәлки, бу хат соңгы хатым булыр. Иң дәһшәтле утка керәмен. Шулай була калса, да. Җавап юк, дәвам итәбез. Бүген соңгы тапкыр күрәмен. Мин сугышка керсәм, дошманымның йөрәгенә төзәп атамын. Үзем үлсәм, балаларым кала. Минем гомерем булып Ватаным. Син әйтә алмаган сүз кояшны да. Автор кояшны да күрә алмаганына үкенә. Шуңа күрә бу сүзне син әйтә алмадың. Ә өч сүздә сүзне дөрес атадың. Өч балл сиңа куябыз. Шулай итеп, бу турда сез икегез дә өчәр балл тупладыгыз. Кыенрак булды ахрысы. Икенче этапта лидер булып килгән укучылар янәдән үз белемен өченче этапта сынарга дип килде. Аларның саны нибары алтау иде. Бу этапта укучыларга сораулар мәктәп программасы буенча гына түгел, өстәмә чыганаклардан да алынып төзелгән иде. Чөнки хәзерге заман укучыларының мөмкинлекләре күпкә югарырак, һәм алар төрле чыганакларга мөрәҗәгать итә. Нәтиҗәдә аларның күзаллавы, кызыксынулары арта. Сез әзерме? Әйе. Әзер. Инде беренче соравыбыз безнең тарих дәресеннән булыр. Аерым алганда ханлыкларны искә төшерәбез без хәзер. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз, сорауны яңгыратам. Азак, Гөзләү, Судак шәһәрләре кайсы ханлыкның икътисади һәм мәдәни тормышында мөһим роль уйнаган? Бу сорауга беренче булып Айсылу җавап бирер. Ничә балл белән бәялисең? 9. Югары баллдан башлады Айсылу. Мин ул 10 балл куям. Мин дә 10 балл куям. Димәк, җавап вариантлары: Әстерхан ханлыгы, Кырым ханлыгы, Себер ханлыгы, Касыйм ханлыгы, Казан ханлыгы. Азак, Гөзләү, Судак шәһәрләре кайсы ханлыкның икътисади һәм мәдәни тормышында мөһим роль уйнаган? Бу шәһәрләр Себер ханлыгында булган дип уйлыйм. Ярый, җавабын кабул иттем. Альмира? Бу шәһәрләр Кырым ханлыгында төп роль уйнаганнар. Мөһим роль уйнаган дип саныйсың. Азак, Гөзләү, Судак шәһәрләре, чыннан да, Кырым ханлыгы. Без сезнең белән хәзер һәрберегезгә дә бишәр тезис бирәчәкбез. Алар арасында дөресләре һәм ялганнары бар. Һәр дөрес туры килүегез өчен, дөрес җавабыгыз өчен сезгә 5 балл каралган. Алмаз, икенче турны синең белән башлыйбыз. Димәк, сиңа 5 тезис әзерләнгән. Хәзер син аларны укып, әйтеп бирергә тиеш булачаксың. Кайсы дөрес, кайсы инде ялган, дөрес түгел. Телдәге барлык сүзләр җыелмасы лексика дип атала, бу дөрес. Өчпочмакларның почмаклары суммасы 270 градус, бу дөрес түгел, ялган. Ничә соң? Аны дөрес төгәл әйтә алмыйм, ләкин 270 түгел. Футбол туган җире дип Англия санала, бу ялган дип уйлыйм. Байкал җирдәге җир йөзендәге иң зур күл, бу дөрес. Фитофтора томат һәм бәрәңге өчен куркыныч. Фитофтора. Фитофтора томат һәм бәрәңге өчен куркыныч, бу дөрес дип. Фитофтора нәрсә соң? Бу лишайник түгел инде. Вирус. Авыру. Гөмбә. Авыру. Авыру. Димәк, син безнең өч тезисын дөрес дип атадың. Шулай итеп, син безнең бу турда 15 балл туплый алдың. Хәзер инде синең чиратың. Сиңа шулай ук 5 тезис әзерләнгән. Әйдә, аларны тәкъдим итәбез һәм кайсы дөрес, ялган икәнен ачыклыйбыз. Беренче тезис. Тын океанда гигант гигант көрән суүсем тәүлеккә 45 сантиметрга үсә. Минемчә, бу тезис дөрес. Шулайдыр, бәлки. Болай уйласаң инде, обычный суүсемнәре 2 метрга хәтлек үсә алалар. Дөрес дип саныйсың. Кем ул зат, кем ул зат алмашлыгы? Бу тезис дөрес түгел, чөнки кем ул сорау алмашлыгы. Иң иң кодрәтле Алла дип мисырлар кояшны санаганнар. Монысы дөрес. Амон-Ра Амон-Ра Алласы и мисырлар Амон-Ра Алласын иң кодрәтле дип санаганнар. Бер бәрәкәт сүзе фарсы теленнән кергән. Бу тезис дөрес. Әйләнәнең әйләнәнең диаметры радиусыннан 2 тапкырга озын. Минемчә, бу дөрес. Чөнки диаметр равно 2r. Формуланы искә төшердек инде син безнең. Син безнең 4 тезисны дөрес ачыкладың, ә менә берсендә ялгыштың. Бәрәкәт сүзе фарсы теленнән түгел, гарәп теленнән кергән. Шулай итеп, син бу турда 20 балл эшләдең. Безгә 6 төрле вакыйга бирелгән һәм шушы вакыйгаларны дөрес тәртиптә тезергә кирәк булачак. Һәр дөрес килү өчен сезгә 5 балл. Шулай итеп, бу турда сез 30 балл эшли аласыз. Хәзер мин сезгә вакыйгаларны тәкъдим итәм. Димәк, Идел буе Болгар дәүләте белән бәйле вакыйгалар. Владимир Суздаль Русия белән иминлек килешүе. Князь Святослав явы, Ашлы шәһәре янында көрәш, Владимир Суздаль князьлеге белән сәүдә килешүе, князь Владимир Большое гнездо һөҗүме, князь Владимир походлары. Менә сезгә алты төрле вакыйга. Димәк, Альмира, синнән башлыйбыз. Син әзер булсаң? Әйе, мин әзер. Киттек. Беренче вакыйга. Беренче ул кенәз Святослав э, явы. Димәк, ул яулап алды безнең Болгар дәүләтен. Дәвам итәбез. Икенчесе ул минемчә э, кенәз Владимир походлары. Өченчесе ул Владимир Суздаль кенәзлеге белән сәүдә килешүе. Аннары дүртенчесе кенәз Всеволод Большое Гнездо һөҗүме. Бишенчесе Ашлы шәһәре янында көрәш. Алтынчысы ул Владимир Суздаль Русе белән иминлек килешүе. Димәк, без синең җавабыңны кабул иттек. Компьютерыбыз безнең синең җавапларыңны тикшерә тора хәзер. Ә без Айсылуның җавапларын тыңлыйбыз. Э, беренчесе, мин уйлыйм, э, кенәз Святослав явы. Э, икенчесе, кенәз Владимир походлары. Өченчесе, Владимир Суздаль кенәзлеге белән сәүдә килешүе. Дүртенчесе, кенәз Всеволод Большое Гнездо һөҗүме. Бишенчесе, Ашлы шәһәре янында көрәш. Һәм иң соңгысы Владимир Суздаль Владимир Суздаль Русы белән иминлек килешүе. Менә бит ничек итеп уйныйлар икән безнең кызлар. Егетләр, кызлар, шулай итеп без сезнең белән өч турга йомгак ясадык һәм безнең әлеге Зилә өстенлек белән бара. Шуңа күрә беренче булып теманы ул сайлаячак. Дүртенче турда сезгә мүкләр, борынгы Греция һәм Галиәсгар Камал иҗаты дигән темалар бирелгән. Кайсы теманы сайлыйсың? Мин борынгы Греция темасын сайлыйм. Яхшы тема сайладың, Алмаз син? Мин мүкләр темасын сайлыйм. Яхшы. Ни өчен син борынгы Грецияне сайларга булдың? Э, чөнки ул минем иң белгән темадыр. Минем уйлавымча, э, һәм борынгы Греция тарихы бик кызыклы. Һәм без аны 5 класста бик төгәл өйрәнә идек. Син тарихны гомумән яратасыңмы? Әйе. Уңышлар телибез. Син әзер булсаң, беренче сорауны яңгыратам. Арыслан капкасын кайсы шәһәрдә күрергә мөмкин? Микена, Тиринф, Пилос, Афина. Э, Арыслан капкасын Микена шәһәрендә күреп була. Грециянең иң бай шәһәрләренең берсе Микена. Ул Көньяк Грециянең кыялы калкулыгында урнашкан. Зур ташлардан салынган кирмәнгә арыслан капкасы аша кергәннәр. Бу капка өскә яссы плитә салынган ике таштан төзелгән. Плитә өстенә известь таштан ясалган өчпочмак куйганнар, анда ике арыслан чыгып ясалган. Чыннан да, бу Микена шәһәрендә урнашкан. Өченче этаптан финалга ике генә укучы чыга һәм алар барлык уен дәвамында җыйган балларын кушу нәтиҗәсендә иң күп балл җыйган катнашучылар. Әгәр таблицаны күз алдына китерсәк, ул түбәндәгечә булыр. Альмира 260, ә Зилә 248 балл җыеп, финалга уза. Шулай итеп, финалистлар билгеле, Зилә һәм Альмираны Акыл Батл тапшыруының финалында көтеп калабыз. Ә сез аны 31 июль көнне Шаян ТВ каналында карый аласыз. Белем мәйданында көч сынарга сезне дә дәшәбез. Акыл Батл тапшыруы яңа катнашучылар эзли. Яхшы укыйсың, олимпиада бәйгеләрдә актив катнашасың икән, син үзеңне белем баттлында сынарга тиешсең. Кил, катнаш, сорауларга җавап бир һәм Акыл Батл сыны синең кулыңда. Тулырак Шаян ТВ сайтында.